театрының «Сәлем Октапи» дип исемләнгән премьерасына багышланган матбугат конференциясе. Безнең кунакларыбыз Ринат Аюпов Каримов исемендәге театрның баш режиссеры, Искәндәр Вәлиев директор урынбасары, Гөлшат Фаттахова театр белгече һәм Альбина Гайзуллина театр актрисасы. Хәерле көн, исәнмесез, кадерле кунаклар. Ринат әфәнде, беренче сүзне сезгә бирәбез инде менә бу премьера турында. Сөйләгез әле. Рәхим итегез. Әлеге спектакль Тамга яшь режиссерлар лабораториясында туган спектакль. Ягъни эскиз барышында ул совет һәм мин шәхсән үзем бу эскизны шулкадәр яраттым. Ул безнең театрның юнәлешенә дә туры киләдер. Һәм режиссер тапкан орлык, ягъни интерактив яшәеш. Ул балалар өчен, балалар театрында кирәкле. Һәм бу форманы без зур спектакль форматына күчердек. Ул 26 октябрьдә көтелмәгән пространствода, ягъни гардеробта һәм фойеда булачак. Ягъни гардероб безнең әйләнә сәхнәгә, ә фойе ул безнең тамашачылар өчен шундый тамаша кыла торган бер пространство. Тамашачылар кайда булачак? Тамашачылар шул фойеда үзебезнең махсус урындыклар сатып алынды әлеге спектакльгә. Шулай ук без утларны һәм музыка техника әйберләрне фойега чыгардык. Ул менә шундый балалар яраталар бит инде. Кайчан алар белән турыдан-туры якын сөйләшәләр. Һәм менә шундый тенденция китте ул безнең башка театрларда һәм безнең театрларда да театр төшенчәсен, театрның 5нче стенасын юкка чыгару. Ягъни менә элек ул безнең һаман бар иде бит инде. Менә ниндер 5нче стена, әйтик анда сәхнәнең күтәрелешендә анда артистлар уйный, ә без тамашачылар аерым берни дип юк дип бүтән театрлар эшлиләр иде. Менә бу процессны, бу 5нче стенаны җимерү процессында без инде алдынгыларда барабыз. Ул күп әйберләр безнең булды. Шул алхимик спектакле алдан әйткәнемчә инде бик күп спектакльләр андый форматта бара иде. Менә хәзер тагын бер әйбер, менә шушы Сәлам Октапи, ул шушы тенденцияны дәвам итә. Бала бит никадәр зур помещениегә килеп керсә, ул башта куркып кала, нишләргә, кая барырга. Ә менә монда бала килеп керә дә, аның янында уже матур утыргычлар, бөтен әйбер якын, шауламый, дөбер шат килми, артистларның теге кискен шау бирүләре балалар өчен куркыныч түгел. Һәм бик кызыклы спектакльнең премьерасы булачак 26 октябрь. Ул көнгә 2 тапкыр, менә безнең коммерция вәкиле әйтер, көнгә 2 тапкыр уйналачак. Ул балалар өчен шул кадәр әйбәт нәрсә. Бу балалар өчен генә түгел. Балалар әти-әниләре белән әлеге спектакльне тамаша кыла алалар. Мәскәүдән килгән Сальникова, авторы, режиссер Александр Лавянникова. Рәхмәт, менә коммерция бүлеге вәкиле дип әйттеләр. Искәндәр әфәнде, сезгә шундый сорау. Быел Каримов театры тамашачыны нинди ысуллар белән җыярга уйлый? Һәм сезнең спектакльләр тамашачы тарафыннан көтелгәнме? Менә ул алар өчен ниндидер көтелмәгән әйбер булмасмы? Алар ияләнеп китә алырлармы? Ничек саныйсыз? Хәерле көннәр. Ияләнер дип уйлыйм, чөнки безнең инде театрны күп балалар, күп тамашачы белә. Алар өчен ниндидер яңалык инде ул. Менә шул Октапи спектакле, мәсәлән, минем әле үземнең андый спектакльләрне күргәнем булмады. Шишнә торган раздевалкада артистлар бит инде уйныйлар. Балалар өчен бик кызык була ул нәрсәгә? Чөнки безнең театрда артистлар кызыксындырып шундый уйныйлар. Менә Ринат әфәнде әйтмешли, олы артистлар, олы тамашачыга да ул бик кызык булачак ул спектакль. Шуңа күрә тамашачыны көтеп калабыз.
Премьерның беренчесе кайчанга планлаштырылган? Беренче көне 26 октябрьдә көненә 2 тапкыр уйнала. Без шулай менә үзебез җыелышып инде дирекция шулай уйладык. Көндез һәм кичке спектакль куярга инде. Хәзерге вакытта менә 26 октябрьдә узачак спектакльгә билетлар инде сатылып беттеме? Сатылып бетте, әлбәттә. Әлбәттә сатылып Рәхмәт, бетте. уңышлы. Тамашачы бик Әйе, кызыксына. мөмкин. Балалар дигәндә мәктәп балалары, мәктәпкә җыелышкан балалар бу кадәр кызыкмаячак. Без информацияны бөтенләй бергә таратабыз, мәктәпләр белән дә эшлибез, гади тамашачы белән дә элемтәгә чыгабыз. Шуңа күрә рекламада. Балалар бакчасындагы да балаларга әйе без информацияны тараттык. Шуңа күрә кызыксынучы бик күп булды. Мәктәпләрдән дә, балалар бакчасыннан да килүчеләр булачак алай берсе. Biz аны 0+ дип алдык. Шулай бит, 0+ булып бара бит анда критерий, бит. Балалар возрастына 0+. 6 плюс. Әйе 6 плюс итеп калдырдылар. Үзем хәзер шулай итеп уйлап алдым. Күрсәткән вакытта, менә генеральный программа күрсәткән вакытта килгәннәр безнең артистларның балалары, Әйе. үземнекеләр дә. Һәм анда менә теге каядыр 5 айлыкта бер генә яшьлек балалар да утыра иде һәм шул кадәр җәлеп итеп карап торалар иде. Чөнки менә шушы гардеробның теге шакмагында аны Альбин әйтеп узар инде. Бер артист 1 секунд эчендә икенче җәнлеккә яисә мәчегә яисә эткә тиз әйләнә. Такой момент трансформации ул балаларның теге клип создание бар бит инде. Менә кино караган кебек, мультфильм караган кебек. 1 секунд эчендә менә артисткалар кинәт кенә үзгәрәләр дә куялар. Һәм меняет ситуация, меняет интонация, меняется звук. Менә шуңа күрә мин шулай калган, 0+ кебек калган. Мен сезнең бу соравыгызга җавап. Официально 6 икән. Альбина, менә сөйләй башладыгыз инде, тулырак сөйләгез, ничегрәк булачак ул? Шулай да менә без күз алдына китерсен өчен. Беләсезме, менә Станиславский әйткән бит инде, театр ул кием элгеченнән башлана дип. Чыннан да менә бу нәкъ безнең шушы Сәлам Актәпи спектакль турында әйтелгән сүзләр кебек тоела. Чөнки безнең иң беренче тамашачы килеп керүгә менә безнең шушы гардеробта булачак бу спектакль. Анда инде 50 урын әзерләнеп куелган, 50 балага һәм әтияниләренә. Менә әйтәсе килә 6+ дип сөйләшеп утырабыз бит. Бу дөресен генә әйткәндә олы әтияниләргә дә бик күңелле спектакль. Монда һәрбер олы кеше үзенең бала чагына кайтып, үзенең бала вакытын, үзенең яшь вакытын искә алып, менә бер кат күз алдыннан менә шушы кичерешләрне тагын бер кат кичерә ала. Һәм чыннан да без аны менә шулай яртылаш кына гәүдәбез күренгән килеш гардеробта уйныйбыз. Менә Ринат Хасанович әйтеп китте. Без анда менә секунд эчендә аска шумабыз. Шул арада гына нәрсәләребезне үзгәртеп, инде үрмәләп барып, икенче яктан килеп чыгып, инде бүтән образда чыгып уйныйбыз. Бу чыннан да балаларны җәлеп итә. Балалар чыннан да бу әле генә эт иде бит, ничек бу әнигә әверелде дигән сораулары калмый балаларның. Балалар чыннан да ышана, чын күңелдән ышанып карый. Менә шунлык белән бу спектакль үзенә бик җәлеп итә. Сез үзегез нинди геройны уйныйсызмы? Biz anda дөресен генә әйткәндә, барыбыз да теге менә шул берничә секунд эчендә төрле рольләр, төрле образларга керәбез. Эт тә булабыз, әни дә булабыз, шул ук вакытта кичкенә бала образына да керәбез. Бу укытучы да булабыз әйе. Бу спектакльдә менә төп геройларның да, эпизодик геройларның да бары тик бер генә хыял, барлык менә шушы андагы персонажларны бер теләк берләштерә, бер хыял. Бу аларның барысы да этле булу. Эт аласлары килә аларның. Алар эт турында хыяллана. Менә спектакль шушының турында. Безнең анда 6 актер уйный, 6 образында. Рәхмәт. Менә сез сөйләйсез, бу ниндидер үзгә тамаша булачак дип без күз алдына китерәбез. Гадәттә күнекмәгән әйбер булса, татар халкы инде бу татарга хас түгел дип әйтергә ярата. Минем нишләптер сорап куясым килә бу очракта. Гөлшат ханым, сездәндер бу спектакль татарга хасмы соң? Һәм бу безнең татар мәдәниятенә нинди яңалык алып киләчәк? Мөмкин инде. Ну, я видела этот спектакль на стадии эскиза, и татарларга хасмы юкмы, здесь речь идет в основном о детском восприятии, а дети, в общем-то, еще только в
входят в эту жизнь, они еще себя не осознают, они еще ничем не обременены, никакими там, запретами. Это очень интересная, живая, такая классная история о маленьком человеке, который ищет себе друга, и который никак не может найти, и только став взрослым, он уже, вот, отбросив все за и против, он все-таки берет, ну, такой небольшой спойлер, да, он берет себе бродячего пса, он просто его... То есть там много всего, и это будет интересно. Спасибо. Сұрауларыңыз, коллегалар, әйеліңізге. Соңынан менә бу спектакльне карагач балалар безгә эт алырга кирәк дигән уй белән кайтып китәмесең инде. Әллә безгә мәшәкать итә, сездә әйбәт дигән уй белән кайтып китәмесең. Менә шәхсән үземдә ике бала, икесе дә карадылар, шулай ук эскиз вакытында карадылар инде алар аны. Җәй буе теңкәмне кырыттылар. Әйдә эт алыйк, аннары эт алмыйбыз. Шәһәр фатирында эт тотып булмый бит инде балалар дигәч, мәче сорый башладылар. Мәче алмыйм дигәч, инде нинди дә булса бер җанвар сорыйлар алар миннән һаман. Һәм инде менә кайчан була премьерагыз дип сорыйлар. Һәм күп кенә балалар, менә хәтта кечерәк балалар да, менә 3-4 яшьлек балалар да күбрәк менә шул эт алу теләге белән кайтып китәләр. Һәм менә безнең предпоказ булган иде, анда инде безнең Зөлфия Валиева килгән иде. Менә ул гримеркага кереп әйткән сүзләре әлдә колагымда яңгырап тора. Эт алам. Шушы атнан ук эт алам дип күз яшьләре белән кереп әйтте. Шуның хәле күңелемә тиде. Шуның хәле тетрәндем дип шулай менә килеп әйтәләр тамашачылар. Шуңа күрә без шул спектакльнең исеме буенча күп уйладык. Әйе. Ничек атык микән ул спектакльне. Теге әтиәннәр куркырлар микән алып килгән балаларны ул спектакльгә, бәлки киресенчә теге алып килеп күрсәтик менә балаларга ул спектакльне. Бу спектакль ата-аналар өчен чыгымлы. Нинди мәгънәдә? Менә Эт аласы була, аңладым. карыйлар. Мин үземнән чыгып әйтәм, әйме, ничек иттереп мин 4800-не потратил не на живо, тире эткә түгел, улым Нурлан кайткач та шул эт турында котырды. Мин этне тота алмыйм иде. Ул теге театрда да, әнисе библиотекада, улым мәктәпкә йөргәч никак невозможно аны йөртергә. Карарга. И 4800 бар шундый робот эт. Менә ул төрле программаларга куясың, ул эшли. Аны ашатырга да кирәк түгел, йөртергә дә кирәк түгел. Ну, меня алдым, потратил, и благодаря этому спектаклю, нашему спектаклю, 4800. Әрәм булмады, ну, теге чыгымлы спектакль. Сак килсеннәр. Рост продажи собак. Сіз шунда эткә куегыз. Беренчедән сатып алып та кайтып китәләр. Сұрауларыгыз тагын. Әйе. Сорау киткәнләргә менә бер киченә балалар шуңа. Сезнең планны кем белән бит зурлар спектакльләре белән күбрәк. Киченә балаларны әллә мәктәп укучылары белән. Уртача. Юк, укача җавап түгел. Процентларда бирә торган иде. Саннар белән кирәк. Процентлармы? 60% балалар өчен, 40% олар өчен. Балалар киченә балалар. Әллә сез бөтен баланы балалар саныйсызмы? Юк, шул возрастной ограничениегә карап инде. Анда бит инде 1нче класстан алып 11нче класска хәтле бит инде безнең төрле спектакльләр анда. Балалар өчен дә, нәни балалар өчен дә спектакльләр бар иде. Урта буын тамашачылар өчен дә спектакльләр бездә бар. Балалар өчен дә шуңа күрә болай әйтеп булмый. Булсынча. Фактка килгәндә, безнең зал күбрәк балалар белән тулы. Балалар, укучылар һәм теге баш яшьләр белән. Әлбәттә без шимбә һәм якшәмбе олылар өчен спектакльне куябыз. Ул артистлар үзләренең һөнәрен, ремеслосын онытмас өчен. Ул безгә кирәк. Теге һаман балалар йөргәнә уйнап, алар барбы ничектер теге. Хәзерге вакытта төрле тамашачы кызыксына, студентлар хәзер бик кызыксына башладылар, безгә үзләре дә чыгалар, мәсәлән, университетлардан. Алардан эшлибез. Алар өчен дә спектакльләрне бик кызыксынып карыйлар.
Гомумән яшьләр күп йөри башлады хәзер безнең театрга. Хәтта менә фойеда үзебез уйнамаган спектакльләрдә менә шулай кунаклар белән исәнләшеп шулай каршы алганда күзгә күренә менә чыннан да яшьләр бик күп. Яшьләр, яшь буын бик күп йөри. Ул бит күренеп тора. Яшьләр парлап киләләр, компания белән шулай 5-6 кеше җыелып киләләр, шулай бергә кереп утыралар, шуннан шулай сөйләшә чыгып китәләр, фотоларга төшәләр. Менә бу бик шатландыра торган бик күңелле мизгелләр, бик сизелә шул яшьләрнең йөрүе. Кеше кызыксына, урысларда бик күп киләләр, безнең бит инде тәрҗемә бар урыс теленә. Кечкенә балаларны алып киләләр, бик кызыксыналар. Татар театры, татар яшьләр театры булгач та барыбер урысларда җитәр безгә бик күп. Сорауларыгыз тагын. Сорауларыгыз булмаса, кунакларны тоткарламыйк. Алайса матбугат конференциясен тәмамлыйк. Бик зур рәхмәт, уңышлар сезгә. Һәм инде әйе. Асыл конкурсы безнең әйдәгез, берничә проекты бар Кариев театрының. Алда булачак. Әйдәгез шул хакта сөйләшеп алыйк. Алайса анонс рәвешендә генә. Всем известно, что был объявлен конкурс драматургии для детей, подростков и юношества «Асыл». Прием пьес закончился 1 октября. На суд жюри представлены на данный момент 217 пьес, 174 автора. Из них 15 пьес на татарском языке. Номинаций конкурса 4. Это возрастные 0-6+, 7-11+, 11-15 и 16 до бесконечности плюс. География конкурса стала такой очень обширной, он превратился буквально за пару месяцев из всероссийского в международный, потому что хочется сказать по поводу авторов. Авторы, так же как и количество пьес, очень разные. То есть даже есть дети, которые пишут в соавторстве со своими родителями, есть подростки, есть среднее звено, что называется, и есть абсолютно пожилые люди, там, за 70+. То есть интерес вот к драматургии для детей, он вот как бы у всех. Поэтому значит, мы объявляем лонг, в который войдет, наверное, в районе 50% пьес, да? Но это будет зависеть уже от качества представленных работ, и если захочется больше сделать, то мы это сделаем. Лонг мы объявляем 1 ноября, шорт объявляем 15 ноября, и 30 ноября уже будут названы победители. В каждой номинации по одному победителю, то есть борьба там будет такая довольно серьезная. И призовой фонд – это 400 000 рублей. Жюри имеет полномочия, прописано в положении, менять название номинаций, вернее, добавлять новые номинации, да, или отказываться от присуждения той номинации, которая была заявлена. Все будет зависеть от качества пьес и от жюри. В жюри 7 человек председатель Ренат Аюпов, в нашем я, пока Нияз Игламов, да, известный завлит Камаловского театра, театральный критик, Оксана Кушляева, это Санкт-Петербург театральный критик, она является лидером множества драматургических конкурсов, таких как «Любимовка», она эксперт «Золотой маски», Юлия Тупикина, известный российский драматург, кинодраматург, сценарист, драма-тренер, которая тоже проводила лабораторию на новой татарской пьесе, да, наверняка вы это помните, в 2017 году ее пьеса идет на сцене, да, Лейла Иванович Мәжнун, на сцене Кариевского театра, то есть как бы это такие уже сложившиеся творческие отношения. Также в жюри принимает участие Альфат Закирзянов, тоже имя Ушаха Буздинова. Те пьесы, которые написаны на татарском языке, сначала читают люди, понимающие язык, и если там будет, если среди этих 15 пьес
кто-то выйдет в лонг, в шорт, то они уже будут специально переведены и предоставлены русскоязычным членам жюри. Конечно. Bu bizning bu konkurs Rossiyadagi boshqa dramaturgiya konkurslariga ham ayrılırlar. Çünkü bunu Tatariston'da respublikada o'tkazildi. Yakunida ko'pchilik rus tilida test var. Onun respublikada o'tkazilgan ma'nosi nega? Boshqa konkurslarda shunday. Birinchidan, eng birinchi endi sverзадача tub maqsad ул безнең bu очракта безнең чуз өчен генә түгел, бик күп яшь тамашачылар театрлары өчен, безнең театр өчен генә түгел, яхшы драматургия туплау, ягъни базасын туплау. Бу төп максат. Ягъни адресованный конкурс. Не просто так Россиянең менә оештыра торган бу конкурсның гомумән алына, анда әлбәттә теге нидә күп, поощрениесе дә күп, ләкин безнең финанс яктан ул бер төрле, аларның икенче төрле, бәлкем ул артыр да киләсе елга, нәтиҗәләр ничек булыр анысы. Мин сумма турында әйтәм инде, поощрение турында. Ягъни конкурс бу адресованный, адресланган. Бу әйтеп торам бит, бу милли чузлар өчен. Менә сез карагыз, ул Чабаксар чузын карагыз, башка чузларын карагыз, алар өчен дә без бу конкурсны оештырабыз. Ягъни милли яшь тамашачылар театры өчен. Milli spektaкльләр дигән булмаган шорт. Юк, без андый шарт куймадык, милли булырга тиеш дип. Алай сәни бездә үткәрү мәгънәсен аңламый. Сез ишетәсезме? Мин җавапны әйтәм. Ул чузлар өчен репертуар тупларга. Потому что иң авыр проблема чузларның репертуар булмау. Ул совет чорында хәтерләсәгез, бар иде чук игек, шуннан артык берәй юк иде. Хәзер безнең географиядә, авторларда, темаларда үзгәрде. Шуңа күрә безгә сайларга кирәк. Алар бик күп. Россиядә чузлар өчен драматургия конкурсы юк. Юк. Номинациялар Юк. Бар, гомуми бар. Гомуми бар, ләкин не адресованный, не конкретный. Каждый там какое-то, я не знаю, образование, опыт, там есть, и РАМП проводил конкурс. Но дело в том, что здесь было же заявлено изначально, что пьесы принимаются на русском и татарском языке. И, конечно же, ну как, для того, чтобы обратить драматургов национальных на проблемы репертуара детского театра. Ведь, ну, не секрет же, что нету детских пьес на татарском языке. Поэтому кто-то пишет на русском языке, но является в то же самое время там татарином, татаркой или там, да, вот, но пишет на русском языке. Это тоже как бы наши люди, да? Они же тоже с нашей ментальностью, с нашими проблемами. И сегодняшний день, который должен был войти в этот, ну, как говорится, факты говорят сами за себя, это 15 пьес. То есть получается, что вот вы спрашиваете, да, чем хотели действительно разбудить национальных драматургов для того, чтобы они обратили свой взор именно на детский театр, национальный прежде всего. А в дальнейшем, конечно же, интересные тексты. Есть же, ну, все театры действительно страдают от нехватки пьес. И нехватки современных. Опять же, да, это или инсценировка какой-нибудь классики, или чупики, там, да, или еще что-нибудь. Или переводное. То есть здесь вот какая-то оригинальность, двери были распахнуты, поэтому существует. Жанр ягына әйтә аласызмы, кайсы нәрсәдән белгән язучылар, катнашучылар һәм менә яңа татар пьесасы тәмамлана башлаган китап итеп чыгаралар, сездә дә андый план. Здесь результаты следующие, то есть, да, кроме первой премии, которая вручается, планируется еще предложить пьесы победители участникам следующей лаборатории театральной Тамга. И если они найдут между собой, то есть режиссеры, которые будут делать эскизы, если они найдут общий язык, то эта пьеса будет поставлена, опять же, да, через лабораторию проведена и
а прямой путь на сцену. То есть тут как бы так вот заявлена такая Это будет это такая цепочка, вот ол тамга режиссура лабораториясында шундай бер булган иде. Менә берничә чуз вәкилләре килеп, безнең 4 проектны карадылар. Һәм менә мин рус чузы турында әйтә алам. Алар шул ук менә Актәпигә дә һәм шул ук менә бу Умникка да кызыккан иде, рус чузы кызыккан иде, без тартып алдык. Башка театрларда бар ялар теге яшь тамашачылар театры булмаса да. Менә мондый театр үзе эчендә, үзе турында беренче чиракта кайгыртырга тиеш. Аннан соң киңрәк масштабта безнең шундый театр, ул яшь театр 30 елдан артык эшли. Шуңа күрә безгә драматургларны да, режиссерларны да, композиторларны да, башка сәнгать әһелләрен дә үзебез тупларга тиешбез. Һәм бу чиракта безгә Мәдәният министрлыгы һәм театрлар берлеге нык ярдәм итә. Менә. Сорауларыңыз бармы тагын? Шулай да минем менә бу осыл буенча бер сорау калды. Менә мондый фестивальләр сез пьесагызны татарчада язып алып килсәгез ярый, русчада язып алып килсәгез ярый дигән шундый шарт билгеләнгән бит инде, әйеме? Татар драматургиясе фестивале, ләкин ике телдә дә кабул ителә эшләр. Бу мондый фестивальләр алга таба татар драматургиясын үстерәчәкме? Әллә ул булай да ярый, тегеләй дә ярый дигән шундый сылта белән әкренләп татар телендәге спектакльләрне, татар телендәге драматургияны юкка чыгармасмы дигән уй бар минем. Менә Ринат әфәнде, сезгә бу сорау. Сезнең фикерегезне беләсе килә. Билгеле бит инде татар телендәге әсәрләр күбәйми. Беләсезме, бу беренче талпыныш дип әйтәсем килә. Нәтиҗәсе аның барыбер соңрак була. Менә без ишекне ачтык, безгә пьесалар кирәк, алар драматурглар бу безнең ишеккә, бу безнең омтылышка менә талпындылар, алар ачылдылар, без нәтиҗәсен көтүгә әле. Чөнки әйтеп торам бит, ишек ачкач, аннан җил керәме, аннан җылы керәме, сразу аны теге шәрекләп булмый. Шуңа күрә көтик, вакыт барысын да үз урынында куяр. Рәхмәт. Сорауларыгыз калдымы? Калмаса тәмамлыйк. Бик зур рәхмәт игътибарыгыз өчен. Сезгә барыгызга уңышлар. Зур рәхмәт. Рәхмәт. Baştan şimdi başta tezgahı boş. Temperatürünü